إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Muhtaram жамаат, Аллах субханаху ва тааладан қорқығыз. Есігізге түсірасым келі, қазір біздің Мухаррам айы башланды. Бүгін біздің Мухаррам айының 5-ші 1443 ел башланды. Хижри исап білән хисаплағанда, хижри календар білән қарағанда. Хамда мұхтарам жамағат бұл нәрсені аңлата. Демек, Ғашура күніне де енді көп қалмады. Ғашура күнін ол нендей күн екенлігін білеміз. Қазір оның вақиғасын айтып тұрмайбыз. Қысқаша ғана айтканда, Аллах субханаху ва тааля Ғашура күнінде Муса алейхиссаламны оның қауымы білән Фирғауыннан құтқара. Бұл бик зор вақиға бола. Шул күнні хақ, батылны жеңе. Бұл бүтініміз үшін де бұл бик зор вақиға. Ғымуман айтканда, кішілік дүниясында бәлки бұл ең зор вақиғадыр. Аннан да зор вақиға болғандыр ма, юқтыр. Шуңа көре бұл бик та бейік күн. Хамда шуның үшін Пейғамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям Ғашура күнінде ураза тұтқан. Хамда Пейғамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям Мәдина шәһәренә көшкәч, күрә яһудларның ураза тұтқаннарын. Шушы Ғашура күнінде ураза тұтқаннарын күрә, хамда Пейғамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям үзе дә шул көнне ураза тұта, хамда мусульманнарға, бүтін мусульманнарға да шушы көндә, Ғашура күнінде ураза тұтарға әмір итә. Хамда Ғашура күні Мухаррам айының 10-сында, 10 Мухаррам айының 10-сында. Бүгін біз айттық біздің 5-ші. Көп қалмады, 5 кіна күн қалды. Хамда шуңа көре мұхтарам жамағат шул күнде ураза тұтсақ еді. Ғашура күнінде ураза тұтсақ еді. Ғашура уразасы ол фарыз ғамал түгіл. Оны айтырға керек, ол фарыз ғамалларға кірмей, ләкин аның әжір савабы әйті бітіргісіз көп. Бұл Пейғамбарыбыздың сүннәті айтканы бізше. Хамда Пейғамбарыбыз бір хадисінде айта, шул күн уразасын тұтып, мен өткен елның гүнахлары кешірілер дейіп үмітләнәмін, дейіп айта Пейғамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Шуңа күрә, әгәр дә біз шул күнні ураза тұтабыз екен, біздің өткен елның гүнахлары кешірілер, иншалла. Аллахның рахматы білән кешірілер. Шуңа күрә, шул күнні ураза тұтсақ еді. Мухаррам айының 10-сы, тағы бір тапқыр қабатлайым. Хамда шулай ук біз бір гына күн тұтмайбыз, біләбіз, шуның білән бір күн алдан, ейсе бір күн аннан соң ураза тұтсақ, бұл бик көркәм, бик яхшы ғамәл болыр еді. Хамда шулай ук мұхтарам жамағат нәрсе айтасы келі. Мына біз айттық, біздің Мухаррам айы башланды. Бұл елның бірінші айы, һәм әйтик, мәсәлән, милади календар белән январь айы бірінші ай болған шикелле,
менә Мөхәррәм айы да ай календарының елының беренче айы булып тора. Һәм дә шуның өстенә Мөхәррәм айы ул тыелган айларның берсе. Әл-Ашхурул Хурум, тыелган айларның берсе. Барысы безнең 4 тыелган ай бар. 12 ай арасында 4-се тыелган. Әл-Ашхурул Хурум, запретные месяцы. Нинди ул айлар? Моны инде без әле алдан булган вагазда әйтеп үттек. Ул Зулқиъда, Зулхиджа, Мөхәррәм айы һәм дә Раҗаб айы. 4-се Раҗаб айы. Аллаһ Субханаһу ва Тааля менә шушы айларны биекләде. Биекләде һәм шуңа күрә без дә ул айларны биекләргә тиеш. Һәм дә монда шундый сорау туа. Менә без әйттек, бу тыелган айлар дип әйттек. Аллаһ Субханаһу ва Тааля аларны биекләде, без дә биекләргә тиеш. Һәм монда шундый сорау туа. Мин нишләргә тиеш менә шул айларда? Менә шушы айның дәрәҗәсен белә торып, бу менә шул минем гамәлемә ничек чагылырга тиеш? Менә шундый сорау биргәндә Аллаһ Субханаһу ва Тааляның аятына карыйк. Аллаһ Субханаһу ва Тааля нәрсә дип әйтә менә шушы айлар турында? Фәлә тазлиму фихинна анфусакум дип әйтә Аллаһ Субханаһу ва Тааля. Ягъни шул айларда үз-үзегезгә зулым кылмагыз. Тагы бер тапкыр кабатлыйм, шул айларда үзегезгә зулым кылмагыз дип әйтә Аллаһ Субханаһу ва Тааля. Хәзер монда икенче сорау туа. Ничек аңларга? Ничек мин үз-үземә зулым кылмаска тиеш? Ничек гомумән ничек кеше үзенә зулым кылырга мөмкин? Шундый сорау. Һәм дә әйтергә кирәк, әгәр дә кеше берәр гынах эшли икән, димәк ул үз-үзенә зулым кыла. Әйтик, мәсәлән, кеше аракы эчә икән, иң беренче ул кемгә зулым кыла? Үз-үзенә. Әгәр дә кеше зина кыла икән, димәк кеше үзенә зулым кыла. Әгәр дә кеше тәмәке тарта икән, димәк ул үз-үзенә зулым кыла. Һәм башкалар. Монда мисаллар бик күп китерергә була. Нинди генә гынах булмасын, әгәр дә кеше шул гынахны эшли икән, димәк ул үз-үзенә зулым кыла. Һәм дә инде хәзер Аллаһ Тааляның сүзләре яхшырак аңлашыладыр дип уйлыйм. Тагы бер тапкыр кабатлыйм. Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтә: "Фәлә тазлиму фихинна анфусакум." Шул айларда үзегезгә зулым кылмагыз дип әйтә Аллаһ Тааля. Димәк, без менә шушы айларда, бигрәк тә менә шушы Мөхәррәм айында гынахлардан ераграк булырга тырышырга тиеш. Ай әле башланды гына, әйттек, бүген безнең Мөхәррәм айының 5-се, әле ай башланды гына, бөтен ай алда. Менә шушы айда, менә шушы аятны онытмасак иде. Үзебезнең мәшәкатьләребез белән мәшгуль булганда, әгәр дә кеше менә көн дәверендә берәр нинди гынах эшләргә эшләсә, менә шул аятны искә төшерсен дә, һәм дә туктап кала белергә тиеш кеше. Менә шул бездән таләп ителә. Шуның белән менә шушы айларны тиешлечә үткәрергә насыйп булса иде. Һәм дә гынахлар эшләмәү генә түгел, шулай ук менә шушы айларда, тыелган айларда изгелекләр кылуның да шулай ук әҗер савабы арта. Һәм дә кыскача әйткәндә, гынахның гынахлылыгы арта, һәм дә изгелекнең изгелелеге арта. Менә шушы айда. Әгәр дә без берәр изгелек ясыйбыз икән, мәсәлән, кеше садака бирә 100 сум. Менә Мөхәррәм айында бирелгән садаканың әҗере күбрәк була. Әйтик, мәсәлән, Сафар айында бирелгән садакага караганда, шул ук 100 сум. Һәм дә гынахның гынахлылыгы да шулай ук арта. Әгәр дә кеше берәр гынах эшли икән, Мөхәррәм айында һәм бүтән тыелган айларда аның гынахлылыгы арта. Моны шундый мисал белән чагыштырырга була. Без беләбез, Мәккә шәһәрендә Әл-Харам дигән шундый урын, территория бар, Әл-Харам. Харамга кеше кергәч, гынахның гынахлылыгы арта, һәм дә шулай ук изгелекнең изгелелеге арта. Шуңа күрә без Харам мәчетендә укылган намаз, ул күпкә аның әҗер савабы арта. Һәм дә шулай ук шушы айларда нәкъ шулай. Принцип
шундай, біз принципны аңларға тиеш. Шуңа күрә менә шушы айда, бигрәк тә Мөхәррәм айында біз гөнаһлардан ераграк булсак иде һәм да күбрәк изгелекләрне эшләсәк иде. Шулай ук мөхтәрәм җәмәгать, тагы бер шундый әйберне әйтәсе килә. Biz Мөхәррәм айының нинди ай икәнлеген яхшырак аңлар өчен Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва салламның әйткән сүзләренә карыйк. Нәрсә дип әйтә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллам Мөхәррәм айы турында? Ул озын хадис, ул бер өлешен генә китерәм. Шахруллаһи әл-Мухаррам дип әйтә Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллам. Карагыз, нәрсә дип әйтә? Аллаһның айы Мөхәррәм. Аллаһның айы Мөхәррәм дип әйтә Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллам. Ягъни Пәйгамбәрбез шушы айны Аллаһка куша. Ягъни Аллаһка нисбәтли менә шушы айны. Бу әлбәттә Мөхәррәм айының дәрәҗәсен күрсәтеп тора. Аның нинди фазилатлы ай икәнлеген күрсәтеп тора. Һәм дә инде әлбәттә бөтен айлар да Аллаһ субханаһу ва тааlanыкы. Бөтенесе дә. Ләкин нәкъ Мөхәррәм айы турында Пәйгамбәрбез нәрсә дип әйтә? Шахруллаһи әл-Мухаррам. Аллаһның айы Мөхәррәм. Мәсәлән, Сафар айы турында алай дип әйтелмәгән. Рабиул Аввал турында алай дип әйтелмәгән. Һәм шуңа күрә менә бу фазилат фақат Мөхәррәм айына гына хас. Моны нәрсә өчен әйтәбез? Мөхәррәм айының нинди ай икәнлеген аңлар өчен. Һәм дә шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, менә шушы вакытларның кадерен белсәк иде, Мөхәррәм айы башланды гына, изгелек арта, әйттек, гөнаһның гөнаһлылыгы арта, менә шуны аңлап, күбрәк гыйбадәтләр кылып, гөнаһлардан яраграк булып, тиешлечә шушы айларны үткәрергә насыйп булса иде. Шулай ук мөхтәрәм җәмәгать, бер-ике сүз әйтеп китәсе килгән иде. Менә шундый мәсьәлә турында без әйттек, безнең Мөхәррәм айы ул хиҗри календарның, хиҗри елның беренче айы булып санала. Беренче айы. Һәм дә әйтергә кирәк, Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям исән чагында елның башы һәм елның ахыры юк иде. Менә шундый кызык нәрсә. Айларның исемнәре бар иде. Тәртибе бар иде. Менә без белгән исемнәре, тәртибе бар иде. Ләкин елның башы һәм дә елның ахыры дигән нәрсә юк иде. Һәм дә моны кемнәр билгели? Моны сахабалар билгелиләр. Инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям вафат булганнан соң сахабалар шу мәсьәләне күтәрәләр. Чөнки мөселманнар календарга мохтаҗ булалар һәм бу мәсьәләне хәл итәләр. Һәм дә сахабалар алдында шундый мәсьәлә. Хәзер менә 12 ай исемнәре бар, тәртибе бар. Кайсы айны беренче иттереп куярга? Сахабалар алдында шундый мәсьәлә була. Һәм уйлый торгач, киңәшләшкәч, сахабалар шундый фикергә киләләр. Мөхәррәм айын беренче ай иттереп билгелиләр. Ни өчен? Ни өчен нәкъ Мөхәррәм айын беренче ай иттереп билгелиләр? Чөнки алар уйлый башлагач шундый нәрсә ачыклана алар өчен. Ислам динендә 5 багана бар. Ислам диненең 5 баганасы бар. Шахадат калимасы, беләбез, намаз, закат, ураза һәм дә ахыргысы хаҗ. Хаҗ үзенең тәртибе белән соңгы багана булып килә ислам динендә. Һәм дә хаҗның вакыты билгеле. Ул да Зилхиҗҗа айы. Хаҗның үзенең билгеле айы бар. Шуңа күрә ул Зилхиҗҗа дип атала да. Чөнки ул айда хаҗ кылалар. Һәм дә сахабалар уйлыйлар, ул соңгы багана булгач, димәк, Зилхиҗҗа айы да соңгы ай булырга тиеш. Күрәбез, мөхтәрәм җәмәгать, нинди тиран уйлый белгәннәр сахабалар, нинди тиран гыйлем, нинди фикъ дип атала. Һәм дә үзеннән үзе Мөхәррәм айы автоматически дип әйтик, үзеннән үзе Мөхәррәм айы беренче ай булып билгеләнде. Чөнки Зилхиҗҗадан соң безнең Мөхәррәм айы килә. Бу беренче мәсьәлә. Бу мәсьәлә хәл ителде. Шуннан соң сахабалар уйлыйлар. Хәзер
елларга ниндидер хисап кирәк. Елларның саны булырга тиеш. Әле Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям үлгән вакытта елларның саны юк иде. Һәм дә кешеләр, гарәпләр, мөселманнар да шулай ук, мәсәлән, әйтик, берәр вакыйганы әйтәселәр килсә, берәр нинди зур вакыйгага бәйләп әйтәләр иде. Мәсәлән, год рождения, кешенең туган елын ул ничек аңлата иде? Мәсәлән, фил елыннан соң 2 елдан соң тудым. Фил елында зур вакыйга иде, фил вакыйгасын беләбез. Һәм шуңа бәйләп кешеләр әйтәләр иде. Мәсәлән, фил елыннан соң 2 ел, аңа хәтле 2 ел, мәсәлән, шулай иттереп кенә әйтәләр иде. Ләкин елларның саны юк иде. Һәм дә Гомар радиллаһу анһу вакытында менә шушы мәсьәләне күтәрәләр. Чөнки календар кирәк, елларга саннарны билгеләргә кирәк. Һәм дә уйлый торгач, бу катлаулы мәсьәлә иде. Гомар радиллаһу анһу сахабалар белән киңәшләшә менә шу мәсьәләдә берничә вариант була. Кемдер әйтә, Пәйгамбәрбезнең туган елыннан башларга кирәк календарны. Кемдер әйтә, пәйгамбәр булган елдан башларга кирәк дип әйтә. Ләкин әйбәтләп уйлый торгач, сахабалар нинди фикергә киләләр? Календарны башларга Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям хиҗрәт кылган елдан. Пәйгамбәрбезнең Мәккәдән Мәккәгә күчкән елны беренче ел иттереп билгелиләр. Һәм шуңа күрә ул хиҗри календар дип аталады. Хиҗри, ягъни чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям шул елны хиҗрәт кыла. Һәм ни өчен нәкъ шушы вакыйганы беренче ел иттереп билгелиләр? Чөнки Пәйгамбәрбез хиҗрәт кылганнан соң ислам дине көчәя, ныгый. Һәм дә мөселманнар көчәяләр, ныгыйлар. Хиҗрәт кылганчы, әле Пәйгамбәрбез Мәккәдә булган вакытта әле мөселманнар загыйф була. Мөселманнар аз була, загыйф булалар. Хиҗрәт кылганнан соң инде мөселманнарда көч-куәт була. Ислам дине икенче темплар белән тарала башлый. Һәм шуңа күрә бу беренче ел булып алына, билгеләнә. Һәм шуннан соң инде менә безнең хәзер 1443 ел. Бу кыскача әйткәндә безнең хиҗри календарыбызның тарихы. Мөхтәрәм җәмәгать, үзебезнең шул календарны белсәк иде, айларны белсәк иде, айларның исемнәрен белсәк иде, тәртибен белсәк иде, аны куллансак иде, һәм дә шулай ук үзебезнең балаларыбызга да менә шушы нәрсәләрне өйрәтсәк иде. Баракаллаху ли ва лакум фил Кур'анил азим ва нафa'ani ва iyyakum бima фиhi минал аяти ва зикрил хаким. Aqulu qawli hadha ва астагфируллаха ли ва лакум ва лисаирил муъминина мин кулли дhanb фастагфируhu иннаху хувал гафурур рахим. Ас-сами'уд ду'a. الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. Мөхтәрәм җәмәгать, беренче хутбада без әйттек, хәзер безнең Мөхәррәм ае бара. Мөхәррәм аеның 5-се һәм дә әйттек, бу тыелган айларның берсесе. Бу айларда без күбрәк изгелекләр эшләргә тырышырга тиеш, һәм дә гынахлардан да ераграк булырга тырышырга тиеш. Нинди генә гынах булмасын, аннан ераграк булырга тырышырга кирәк. Һәм дә шундый бер булган хәлне әйтеп үтәсе килә, бу безнең өчен гыйбрәт булсын өчен. Бер тапкыр бер галим янына бер кеше килә. Бер кеше килә дә, һәм дә бу галимгә әйтә: "Син миңа гынахлар эшләргә рөхсәт ит" дип әйтә. Бу кеше күрәсен надан булган, гыйлеме булмаган, һәм галимгә шундый куркыныч сүзләр әйтә. "Син миңа гынахларны эшләргә рөхсәт ит" ди. Бу галим уйлый торгач шундый хикмәтле сүзләр әйтә. Бу бөтенебезгә дә гыйбрәт булырга тиеш, һәм дә бу
галим шундый хикмәтле сүзләр әйтә: ярар ди, мин сиңа гөнаһлар эшләргә рөхсәт итәм ди, әгәр дә син бер шартны үтәсәң. Бер шартны үтисең икән, ул вакытта гөнаһларны эшлә. Нинди шарт? Син гөнаһны эшләгән вакытта шул гөнаһны Аллаһ Тәгаләнең гөнаһны эшләгәндә Аллаһ Тәгаләнең ниғмәтләрен кулланма. Ягъни шул гөнаһны ниғмәтләрне кулланмыйча гына эшлә, дип әйтә шушы галим. Күрәбез, мөхтәрәм җәмәгать, нинди хикмәтле, нинди гыйбрәтле сүзләр. Бу үзенә бер вагаз. Шушы галимнең сүзләре үзе бер вагаз. Әлбәттә, ул кеше ниғмәтләрне кулланмыйча гөнаһны эшли алмый. Нинди генә гөнаһ булмасын, Аллаһның ниғмәтләрен кулланмыйча аны эшләп булмый. Мисал өчен, кеше тәмәке тартасы килә, тәмәке тартыр өчен үпкә кирәк. Бу кешенең авызы кирәк, үпкәсе кирәк, тагы күпме орган кирәк. Кеше аракы эчәсе килә, моның өчен ашказаны кирәк, авыз кирәк, тел кирәк һәм башкалар. Әгәр дә кеше зина кыласы килә икән, шулай ук сәламәтлек кирәк. Беләбез, нинди генә гөнаһны алмасаң, Аллаһның ниғмәтләрен кулланырга кирәк. Кеше гайбәт сөйлисе килә икән, тел кирәк. Харам әйбергә кешенең карыйсы килә икән, күз кирәк. Харам әйбер ишетәсе килә икән, колак кирәк. Һәм дә бу мисалларны бик озак дәвам итәргә була, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм дә менә шушы галимнең әйткән сүзләре хакыйкатьтә ул бөтенебез өчен дә бер бик зур вагаз булырга тиеш. Менә без әйттек, безнең хәзер тыелган айларның берсе бара, Мөхәррәм айы, һәм дә Аллаһ субханаһу ва тааля нәрсә дип әйтә? Фәлә тазлиму фихинна анфусакум. Менә шушы айларда үз-үзегезгә зулым кылмагыз, дип әйтә Аллаһ субханаһу ва тааля. Һәм дә шуңа күрә, әгәр дә берәр гөнаһ эшлисебез килә икән, шулай берне искә төшерергә кирәк. Мин ул гөнаһны Аллаһның миңа биргән ниғмәтләрен кулланып эшлим. Шуны аңлый белергә кирәк, вакытында искә төшерә белергә кирәк, һәм дә гөнаһтан тыела белергә кирәк. Һәм дә шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, шушы айларда, һәм дә шулай бүтән айларда да гөнаһлардан ераграк булырга насыйп булса иде. Изгелекләр, изге гамәлләр күбрәк кылырга насыйп булса иде, һәм дә шуның белән безгә, бөтенебезгә дә Фирдаус җәннәтләренә керергә насыйп булса иде. Я Раббым, бөтенебезгә дә тәүфиқ, саадат, ислам нурларын насыйп итсәң иде. Я Раббым, бөтенебезгә дә иманлы килеш, намазларыбызны укып, соңгы сүзләребез ла илаһа иллаллаһ булып, шушы дөньялардан китәргә насыйп булса иде. Я Раббым, бөтен җир шарында мөселман мөэмин булган кардәшләребезгә үзеңнең киң рәхмәтең белән күп иттереп әҗр-савапларыңны, шифаларыңны, бәрәкәтләрне, ризыкларыңны, ярдәмнәреңне бирсәң иде. اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين واخذل من خذل الدين واخذل من خذل الدين واخذل من خذل الدين اللهم لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وأقيموا الصلاة.